Мында нокси димеке сыплаша кальбетте син мэнэ блэсэнгэ. Кирек тауш, кирек сифатлы бит, кирек ярткан кыши янымда буласы. Сиян кирек сараты тэн сарк тэлке команда килэшэп трасыз. Балар үсті айрмы нэрсэ акшын ашарлыктан эшне алдан фарарсыз. Кирдым шушуынга сырамы шарик сэт барлыгы куйылган конда. Канда сүзэр арасында ашык мэй үрмэли анаконда. Синиклэр рэтлэр шушалар дик уптат алмаслык тэлэклэр. Миниклэр ширэклэр ирхамны кэшли язган текслары. Рэтлэр техника стиль плюс плэр классик. Барысы да нормада. Кирек мисең бер кемгә дә син плюс плюс айрылып тора формадан. Кая басма рэпер баскан. Әтисе акша биргән кроссыга. Мин андый түгел 16-дан ук үземнекен яплыйм кастыма. Уйлап 24-тә тормыш үтә. Адынарны сирәк әйтәм. Организм бызам кирияка суза. Уйлап тора киләчәк кайгыртсак да. Нольдан изгә разгон. Тукта тора кирәк була MC-лар тулы гарнизон. Астанска харап, юалканы санап, кызыл тез тулды горизон. Ими шармалай туды үстеп килдем синең арттан мында бу адам. Мия кирек тауш, кирек сифатлы бит, кирек бу харакет эсэсэ бир адам. 24-7 Дисти Сэндерс булмас, жилатулы картотека. Миссинг үзэнгэ крэп банкир атаман атамины ипотека. This is my city. This is my gang. This is my own design. The way we feel it. The way we kick it. Don't try to play against me while you're in my field.